أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram musulman qardaşlar. Әгәр дә урамнан барганда күз салсагыз, бигрәк тә мәсәлән паркларда, подъезд төпләрендә, скамьяларда, урындыкларда яшьләрнең бер-берсен яраткан яшьләрнең җитәкләшеп, кочаклашып, акачакта үбешкәннәрен дә күрергә туры килә. Muhtaram qardaşlar, без инде хәзер моңа игътибар итмибез. Без моны гадәти әйбер итеп кабул итәбез. Әмма дин күзлегеннән чыгып карасак, бу мөнәсәбәтләр санала бит гынахлы мөнәсәбәтләр булып. Әгәр дә аларның араларында никах булмаса. Менә кызганычка каршы хәзерге вакытта никахка карыйбыз, әйтик бер гырыф-гадәт кебек, әби кушкан әйбер кебек. Я булмаса, әбинең сындыгыннан алган иске ояк кебек. Киясең җылы, кимәсәң аның урынына носки бар. Шуның кебек без аны күз алдына китерәбез. Әмма никах, аның кирәклеген без аңлап бетермибез, мөхтәрәм кардәшләр. Никах бит ул безнең чисталыкны саклый торган әйбер. Кешенең чисталыгын, рухи чисталыгын саклый. Мәсәлән, әгәр дә базарда ак күлмәк күрсәк, бүген мәсәлән кеше килде, ак күлмәкне киеп карады. Бу ярамый ди. Китте. Икенчесе килә киеп кары ярамый ди. Өченчесе киеп кары, 10-нчысы, 15-нчесе. Күлмәк карала. Бу каралган күлмәкне хәзер нишләтәсең? Аны беркем алмый. Аны юырга кирәк. Юасың, ул инде юылган күлмәк. Хәзер инде аны яңа күлмәк дип сатып булмый. Хатын-кыз да шулай. Кыз бала да шулай. Бүген берсе аның кулын килеп тотып караса, икенчесе үбеп караса, өченчесе йоклап караса. Ул кыз баланы кияүгә биргән вакытта син инде чиста, пак, күңеле һәм рухы пак итеп кияүгә бирә алмыйсың. Әбит бу мөхтәрәм кардәшләр чыннан да пычрануга килде. Хәтта мәсәлән, әгәр дә хатын-кыз чит ят ирләр белән якынлык кылган икән, ләкин балага узмаган, йоклап йөргән. Баксаң, хатын-кызның шундый бер халәте бар, һәрбер йоклаган ирнең генотипын ул үзендә калдыра икән. Хатын-кыз. Ничә ир белән йоклаган булса, шул кадәр ирнең генотипы бу хатын-кызда саклана. Һәм әгәр дә ул кияүгә чыгып, иреннән бала таба икән, ничә ир белән йоклаган булса, шуның кадәр ирнең генотипы шушы балада бар дигән сүз. Менә бу фәнни ачыш. Димәк, безнең ислам дине үзеңне сакла дигән сүз, чисталыкны сакла дигән сүз, никахыбыз белән саклан дигән сүз, ул мөхтәрәм кардәшләр, буш сүз генә түгел икән. Гырыф-гадәт кенә түгел икән. Бу чыннан да генетик яктан кешене сакларга, чистартырга кирәк икән. Мөхтәрәм кардәшләр, никахның бар икенче бер ягы да. Безне кеше итә торган ягы. Мәсәлән, әгәр дә кешеләр никахсыз гына торсалар, ә минем күргәнем бар, никахсыз гына торган яшьләрне без хайваннарга охшап калабыз. Чөнки бит хайваннарга никах укымыйбыз. Алар бала табалар, этләр, мәчеләр, сыерлар. Кемнән бала тапканда сорамыйбыз, паспорт та бирмибез. Һәм әгәр дә без шулай бала таба торган булсак, без мөхтәрәм кардәшләр, хайваннар хәлендә калабыз. Кемнең кая нинди баласы үскәнен белмибез. Кемнән бала тәрбияләгәнне белмибез. Я булмаса шушы бала да үзенең әти-әнисенең кем икәнен белмәскә мөмкин. Менә шундый хәлгә, хайван хәленә калырга мөмкин без. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, балаларыбызны тәрбияләгәндә тәрбиялик никахның әһәмиятен аңлатып, чисталыкның әһәмиятен аңлатып, әгәр дә инде кочаклашып, үбешеп йөрисләре килсә, иләнегез, кияүгә чыгыгыз дип. Әгәр дә инде әзер булмасагыз, сакланыгыз дип. Чөнки бу киләчәктә кешелекне саклау белән бер. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.